Алтын бөртекләр. Борын заманда бер ир белән бер хатын яшәгәннәр. Аларның 5 уллары булган. Бердән бер көнне буларның әтиләре туган илне яклап яуга киткән. Ул кире әйләнеп кайтмаган. Сугыш кырында үлеп калган. Ялгыз ана 5 малайны үзе генә тәрбияләп үстергән. Улларым дигән ана егетләрне үз янына чакырып алганда, мин сезне үстердем, хәзер үз көнегезне үзегез күрегез дигән. Без дигәннәр егетләр, үз көнебезне үзебез күрер идек, акчабыз юк бит. Синең безгә берәр генә бөртек булса да алтын бир. Алтын бирәм дигән ана. Бер бөртек түгел, 1000 бөртек. Тик ул алтыннарны әтигез җыеп куйган иде. Аны үзегез эзләп табыгыз. Табабыз дигәннәр егетләр. Әнә дигән ана. Ташлытау белән Корылтауны күрәсезме? Шул ике тау арасындагы киң басуны күрәсезме? Шул басуга әтигез алтын бөртекләре күмгән иде. Эзләп табыгыз шуны, басуның җирен казыгыз. Җиң сызганып, тир сыпырып эшләгез. 5 егет 5 сабан белән күз күреме кадәр җирне сырып чыкканнар. Аннары кәсләрне ваклап, тырма белән тырмалаганнар. Алтын бөртекләрен тапмаганнар. Шуннан егетләр бик күңелсезләнеп, әниләре янына кайтканнар. Бер генә бөртекте алтын тапмадык әни дигәннәр. Борчылмагыз улларым, дигән ана. Табарсыз алтыннарны. Әнә бурадагы бодайны илтеп чәчегез шул җиргә. Көз көне бодайны ургач, камылын йылкырсыз. Бодай тамырына алтын бөртекләре элегеп чыгар. Егетләр әниләре әйткәнчә эшләгәннәр. Бодай мул уңган, аны урганнар, сукканнар. Китерегез миңа үзегез иккән игене дигән ана. Егетләр әниләре алдына капчык-капчык игене китереп әйгәннәр. Ана кызгылт-сары бөртекләрне учына алып, караган да уларына әйткән. Әтигезнең җиргә күмгән алтын бөртекләре менә шулар инде улларым. Сез менә аларны эзләп таптыгыз. Инде хәзер үзегез көн итә алырсыз, дигән. Егетләр бер-берсенә караганнар да бәхетле елмайганнар.